Сәлам, малайлар һәм кызлар. Кызлар һәм малайлар. Һәм әлбәттә аларның әти-әниләре. Чөнки алар бит үзләренең балалары өчен җан атып утыралар. Ә без башлыйбыз. Ә сез белә идегезме? Бик күп җырчылар сәхнәгә чыгар алдыннан төрле күнегүләр ясыйлар. Мәсәлән, сулыш күнегүләре, сөйләм аппаратын җылыту күнегүләре. Ма-ме-ми-мо. Сез дә видеоларыгызны яздырганда шундый күнегүләр ясый аласыз. Безнең бит тапшырубызның асылы да шул. Сез төшергән видеоларны күрсәтү. Яңа видеоларыбызга күчәр алдыннан үткән атнада булган өй эшен искә төшереп алыйк әле. Очрашып бер күрешүләр, гомернең бизәкләре. Тик хушлашу мизгелләре, үзәдер үзәкләрне. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын вә алейкум вәссәлам. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын вә алейкум вәссәлам. Сезнең селфи видеоларыгызны барысында карадык, тыңладык һәм сокландык. Араларында әлбәттә төрлесе бар. Кемдер iPhone-га төшерә, кемдер Android-ка, кемдер истәлеккә. Тик кешедән килгән энергетиканы һәм талантны начар камера гына яшерә алмый. Әйдәгез беренче видео белән танышып үтик. Очраша бер күрешүләр, гомернең бизәкләре. Тик хушлашу мизгелләре, үзәдер үзәкләрне. Видео номер 2. Видео номер 3. Алда булсын әле безнең җырларның иң матуры. Сезне сакнып ерак юлдан канатланып кайтырбыз. Һәм инде әлеге лидерлар арбасына сикереп өлгергән 4нче сан астындагы видео. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын вә алейкум әссәлам. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын вә алейкум әссәлам. Очрашып бер күрешүләр, гомернең бизәкләре. Тик хушлашу мизгелләре, үзәдер үзәкләрне. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын вә алейкум әссәлам. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Sizden bizge nasip bulsun ve aleyküm esselam. Alda bulsun eli bizinin jırlarının immaturu. Sizni sanıp yırak yoldan kanatlanıp kaytırmız. Esselamu aleykum dip birəbiz qaynar sələm. Sizdən bizgə nasib olsun və aleyküm əsselam. Esselamu aleykum dip birəbiz qaynar sələm. Sizdən bizgə nasib olsun və aleyküm əsselam.
яшәүдәрде, яшәүгә сыймасын. Җырлашып бер утырулар, иң соңгысы булмасын. Әссәламу галәйкүм дип бирәбез кайнар сәлам, сездән безгә насыйп булсын. Вә галәйкүм әссәлам. Әссәламу галәйкүм дип бирәбез кайнар сәлам, сездән безгә насыйп булсын. Вә галәйкүм әссәлам. Әссәламу галәйкүм дип бирәбез кайнар сәлам, sizden bizge nasip bulsun. Ve aleyküm esselam. Esselamu aleyküm deyip birimiz kaynar selam, sizden bizge nasip bulsun. Ve aleyküm esselam. Sizden bizge nasip bulsun. Ve aleyküm esselam. Sizden bizge nasip bulsun. Ve aleyküm esselam. Барыгызда әфәрин. Эфирыбыз кыска, видеоларыгыз бик күп. Кызганычка каршы без аларны барысын да күрсәтеп өлгерә алмыйбыз. Ләкин шуңа да карамастан, сез өметегезне үзмәгез һәм киләсе тапшыруга да видеоларыгызны җибәрегез. Киләсе тапшыру дигәннән. Дуз булып, тату булып, атлы кәлегә нәшә. Хыялар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Тормыш куйган сынауларны, уздырырга җиңелрәк. Җан булсаң шундый чакта, ярдәм итсә йөрәк. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, безгә бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, безгә бергә булганда. Татулыктан, бердәмлектән күперләр узак иде. Дуслыкларында бездә мәгәгә калсак иде. Дуслык күперләрендә безне зур бәхет көтә. Өмет хыяллар белән ак киләчәккә илтә. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, безгә бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, безгә бергә булганда. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Хыяллар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, безгә бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, безгә бергә булганда.
Бүгенге шулар сездән әссәламу галейкум җырына видеолар көтеп калабыз. Юллагыз безгә видеоларыгызны, кая икәнен мин сезгә хәзер әйтеп бирәм. Нәкъ менә шушы почтага җибәрсәгез була, инде видеоларыгызны социаль челтәрләргә илсәгез, безнең хэштегларыбызны онытмагыз. Почтабызны язып куегыз, исегездә калдырыгыз. Һәм дусларыгызга да җибәрергә онытмагыз. Әгәр дә инде алардан яхшырак җырлый калсагыз. Чөнки без эфирыбызга иң-иңнәрен генә алабыз. Шуның белән тапшырыбыз ахырына да якынлашты. Җырлагыз, селфи төшерегез, сау булыгыз.